Рубрика «Сұрау-жауап». Бүгінгі күнде біздің тәрәзеден менә күрә аласыз, яңгыр ява. Әнайлә сезгә нинди һава торышы ошый? Біреу әйткәнде бит сөйләшер темаң булмаса, нәк һава торышы турында сөйләшергә кирәк дип очрашкачның шуның шикелле. Миңа яңгырлы да, кояшлы да көннәр бик ошый. Һәр көн үзенчә матур бит ул. Беләсең, мин балачакта менә шул нәк яңгыр белән истә калган, ялдында кич белән кайткач клубтан ятасың юрган астында, ялдында караватлар элек булган бит инде. Һәм менә шул яңгыр ява да тып шундый рәхәт итеп яуы, менә ул хис, балачак хисе әлдә минем күңелдә саклана, менә һәм инде чыккач яңгырның исе, хуш исе. Шуңа монда нидер һава торышын яратам дип әйтеп булмый. Барысы да табигатьнең бер мөгъҗизасы. Иң беренче булып башыңа яңгыр дигән сүз белән нинди җыр килә менә? Җыр дигәннән Tukta яңгыр. Tukta яңгыр яумары. Сагыш басты күңелемне аңлары. Син кайдасың сөйгән ярым, кайда син? Үзләп сине тәрәзәдән көтәм мин.